Тыюлыклар һәм милли парклар дәрәҗәсендә саклана торган территорияләрнең республикада чагыштырмача аз булуы табигый тыюлыклар һәм табигать һәйкәлләре функциясенең әһәмиятен аеруча арттыра. Тыюлыклар табигать торышына турыдан-туры тәэсир итә торган территорияләр булып санала. Узган ел биология байлыклары буенча дәүләт комитеты шундый ике җирдә эшләгән. Беренчесе Чистай районында. Монда кызыл китапка кертелгән 15 төр хайван ачыклана. Икенчесе Азнакайдагы Чатыртау территориясе. Монда да кызыклы нәтиҗәләргә киләләр. Чатыртауның символы булып һичшиксез байбак санала. Тыюлык шикләрендә һәм аның якын тирә территорияләрендә байбакларның саны якынча 7000-нән артык исәпләнә. Байбакларның популяциясе турында алынган мәгълүматларны гомумиләштереп, шуны билгеләп үтәргә мөмкин. Чатыртау территориясендә байбакларның популяциясе тотрыклы булып кала бирә. Моннан тыш, алар тыюлыктан читтә булган биләмәләрдә дә киң таралган. Гомумән Татарстан урман кырларында кыргый җәнлекләр саны арта. Пошый, кыр кәҗәләре, көртлек, тиен, бурсык, куяннар күбәя. Сан арта, әмма кыргый җәнлекләрне юлларда, машиналарда яшырак бәрдерә башлаган. Узган ел шул рәвешле 167 баш кыргый җәнлек үлә. Хәзер мондый хәлләр булмасын өчен юл буйларында көчле тавыш биргечләр урнаштыру мәсьәләсе карала. Җанварларны төрле авырулардан саклау да мөһим. В 2020 году численность 2020 елда республикада кабан дуңгызының баш саны 6000 тирәсе иде. Африка чумасы таралуга юл куймау өчен 2021 елның апрелендә аларның саны 900 башка кадәр киметелде. Бу әлбәттә нормативтан шактый түбән. Хәвеф-хәтер куркынычы югары. Аучылар белән дә эшне дәвам итәргә кирәк. Котыру чире белән дә көрәшергә кирәк. Халык аеруча төлкеләр күп дип зарлана икән. Шуңа да баш санын нормада тоту өчен 4000-нән артык төлке юк ителә. Алар кешеләр яшәгән урыннарга ияләшмәсен өчен чүп савытлары мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. В 2021 году 95% заявлений на выдачу охотничьего билета поступило через единый портал государственных и муниципальных услуг. Цифрлаштыру елында Дәүләт комитетының тагын 8 хезмәтен электрон рәвешкә күчерү планлаштырыла. Хәзер 8 хезмәт онлайн күрсәтелә инде. Узган ел ахырында комитет тарафыннан җәнлекләрне санау өчен программа гамәлгә кертелде. Ул мәгълүмат алуны автоматлаштыруга юнәлтелгән. Аучылар һәм комитетның эш вакытын һәм финанс чыгымнарын киметү мөмкинлеген бирә. Быел да цифрлаштыруны дәвам итәчәкләр. Коллегиядә аучылар өчен махсус мобиль кушымта булдыру тәкъдиме яңгырады. Илгиз Шәкүров, Лена Зиннатуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.